Тәмле сүз, ямьле авыздан, ди безнең халык. Ул тамашачыга автор-башкаручы буларак танылды. Шулай ук аның продюсерлык һөнәре дә бар. Тамашачы аны һәрвакыт яратып һәм көтеп ала. Һәм ул ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Бездә бүген Мәскәү кунагы. Гүзәлия! Хәерле көн! Хәерле көннәр! Исәнмесез! Без Тормыш юлы китабының беренче битен ачабыз. Хәерле юлга! Рәхим итегез! Бала чакта Золушка әкиятен бик яратып укыгансыз икән. Золушка алтын кыз бит ул үз хыяллары эчендә яши һәм үз хыялларының шушы дөньяда тормышка ашуын көтә. Ә Гүзәлия иҗат дөньясында нәкъ тә менә хыяллар эчендә яши торган образ. Җырлар яза-яза ул да үзенең хыялларының тормышка ашасын көтеп яши. Ни өчен менә нәкъ Золушка әкиятен укыды Гүзәлия бала чакта? Һәм Золушка белән Гүзәлиянең бүгенге көндәге уртаклыклары кайда да, аермалары нидә? Мин Золушка сыман шундый ук хыялый кыз бала. Әлеге менә бу яшемә кадәр дә шундый ук хыялый кыз. Шуңадыр инде ул. Хыялый дөньяда яшим. Хыялыйлык, димәк, сезне тормыш буйлап озатып бара. Яшьлектән, бала чактан бүгенге көнгә кадәр сез шул Кечкенә генә кыз Гүзәлия. Күңелемдә шул нечкә күңелле, хыялый Гүзәлия. Гүзәлия, минем хәзер кайтасым килә сезнең балачакка. Татар Согыты авылы, татар гореф-гадәтләрен саклап яши торган Чувашия Республикасында урнашкан Батыр районындагы матур гына бер авыл бит ул. Балачагыгыз гаҗәп кызыклы, китап язарлык. Ун балалы гаиләдә унынчы бала булып дөньяга килгәнсез. Әле тагын шунысы да гаҗәп, әниегез сезне бишенче дистәсен ваклаганда дөньяга китергән. Әйе. Уйлап карасаң, ун балалы гаиләдән шушындый кеше үсеп чыгуы төпчек бала бит әле, кече бала, ул гаҗәп хәл. Ләкин әйтәсез шул ук вакытта, иркәләнеп үсмәдем мин, Һәрвакыт мөстәкыйль булдым. Тормыш авырлыклары күреп үскәнгә бәлки шушы юлыма килгәнмендер дә. Әйтегез әле, шушы кечкенәдән килгән мөстәкыйльлек сезне бүгенге Гүзәлия юлына алып килдеме? Әллә инде бу җайлап кына тормыш тәҗрибәсе белән килгән аерым бер дәрес булдымы? Әлбәттә инде, минем шушындый зур гаиләдә туып үсүем дә, авырлыклар кичерүем дә, ул ниндидер бер тәҗрибә булды. Минем тормышыма зур йогынты, зур үзләренең менә өлешен кертүче кешеләр, ул минем әби белән бабай. Чөнки мин әбием янында үскән кеше күбрәк. Бөтен үземә, үземдә булган стержень әбигә була дип саныйм мин. Алар минем юнәлешне, миңа минем тормыш юнәлешемне күрсәтүче кешеләр. Бүгенге Гүзәлия ул әби-бабайның хезмәте. Әйе, күбрәк әби-бабайның хезмәте дә. Аларның бөтен мәхәббәтләрен миңа бирә иделәр алар икесе дә. Алар минем өчен шундый саф күңелле, изге кешеләр, минем өчен үрнәк. Бүгенге көндә менә идеаль гаилә шундый булырга тиеш дигән бүгенге көндә дә ул менә минем хәтердә сакланып калган. Сезнең бер әйткән сүзләрегезне исемә төшердем. Әби-бабайның ак киемнән янәшә басып намаз укуларын күзәтү, ул минем бала чагымда калган иң матур, иң чиста, иң пакь хатирә. Чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Димәк, ак әби белән ак бабай сезнең күңелдәге шушы чисталыкны, пакьлыкны тәрбияләдеме? Әйе, әлбәттә, алар. Ул бер менә күренеш әби белән бабайның утырып бергә намаз укулары. Ә бабай шундый безнең ул менә күз алдымда бүгенге бүген күргән сыман кап-кара. Кара түбәтәй кия иде, түбәтәй өстеннән чалма бәйлде, ап-ак кара камзолдан, ак рубашкадан, кара чалбардан, кап-кара читектән. Тулы образ, татар бабай образы. Әйе, менә тулы татар бабай образы. Шул вакытта ул шундый укымышлы кеше иде, бәетләр яза торган иде. Әби дә минем бик китаплар укый иде. Үзе дини кеше булуга карамастан, эшләрне, өйдә эшен бетергәннән соң, Намазларны укыганнан соң, күзлеген киеп, ул фарси телендә китаплар укый иде. Шушы өлештә бүлдереп китим әле. Әйе. Бер интервьюгызда укыдым, әбиегез фарсы телендә Көнчыгыш татар әдәбиятының төп үрнәге, Кыйсаи Йосыфның Кол Галисен сезгә тәрҗемә итеп аңлата торган булган. Әйе, иң беренче. Бу чынлап та булды? Әйе, әлбәттә, шулай. Менә борынгы әдәбият белән таныштыручы кеше мине, минем әби. Кайдан килә соң аңа шушы фарсы телен белү ул чактагы әбиләргә? Менә ул шушындый укымышлы гаиләдә, мулла гаиләсендә туган, бай гаиләдә туган кеше. Шуңа күрә аны укырга өйрәткәннәр, тәрбия биргән булганнар. Берничә, шунда бер ун, ун яшенә кадәр, аннары авырлыклар күрергә туры килгән инде әбигә дә. Ләкин ул күңелендә менә шундый саф күңелле, шундый акыллы әби булып калды инде ул минем күңелдә. Карагыз әле, сез дә бит бүгенге көндә төп һөнәрегез белән хәзер продюсер. Ә продюсер һөнәренә интуициядән башка берничек тә, дип әйтик. Бәлки, Әби, диюе хәзер сезгә, нәкъ тә менә Гүзәлиягә продюсер эшендә нәселдән күчеп ярдәм итәдер? Әйе, менә әби әйткән сүзләр хәзер мине искә төшерәм дә, мин әйтәм, дөрес әйткән бит ул. Дөрес әйткән шул. Белеп әйткән бит ул. Аның һәрбер әйткән сүзе төпле, шундый мәгънәле булган. Менә күп кенә сүзләре, менә искә алам да, афоризмнар алар. Аларны менә нишләп мин язып барман, кайсылар исемдә, күбесе истә калмаган. Бер-икесен әйтеп китегез әле. Кыен булмаса. Хәзер искә төшерәлмим инде. Ну, ул менә мине э, уятканда да э, җырлап уята иде. Бишек җыры беләнме? Э, тор, кызым, тор инде, йокың туйгандыр инде. Матур кызлар чәй суыннан кайта торгандыр инде дип. Монда әби кемгә дә кирәк. Шулай дип уята иде ул мине. Шундый үзе сыйпап, назлап уята, мин уйлый идем инде. Болар болай сыйпагач, мин торам инде дип уйлый идем инде шулай. Әле сезне тәрбияләргә кирәк булган ахыры. Чөнки бер бала чактан калган хатирәгезне сөйләдегез. Абыема каршы сүз әйтәм. Абыем каеш алып чыкты да, мине бераз гына сабакка өйрәтергә уйлады. Суга, мин аның саен каршы әйтәм. Ул ныграк суга, мин аның саен ныграк каршы әйтәм. Бу холык, Чуашстан мишәре холкымы, әллә инде бу төпчек, шулай да бераз гына иркәләнеп үскән баланың шундый бер зарланып алуы булдымы? География монда, география ни при чем, урыслар әйтмешли. Бу, наверное, характердыр шундый. Шулаймы? Шулай да мишәр холкы дип билгеле бит ул аерым ныклы холык, үз дигәненә ирешә торган холык. Белмим, Мин ансын әйтә алмыйм, мишәрдә дә, татарда да, башкортта да бардыр инде ул төрле холыклы кешеләр. Шуңа күрә, ну, характер, стержень бар иде, әйе. Ә бу кечкенәдән. Мондый очраклар тагын булдымы? Сезгә бераз тагын каеш эләктеме кечкенә вакытта? Ну, эләккәләде инде. Мин бит тәртипне дә бозган вакытлар булгандыр, тыңламаган вакытлар да булгандыр. Әлбәттә, әлбәттә. Ялкауланган вакытларны яратмыйлар иде. Авылда бит инде эшләтеп үстерәләр. Ялкаулана идем вакыты белән. Эшлисе килми, нәрсә уйныйсы килә бит инде. Төрле вакытлар булгандыр. Күбесе истә юк. Менә минем күбрәк э, шул әби белән, бабай белән торган э, вакытлар, алар якты истәлек кенә. Хәзер менә мин сезгә карап утырам, шушы вакыйгаларның күбесенә ышанмыйм. Шундый төпле, инде тирәннән фикер йөртә торган ханым утыра безнең каршыда. Ә бала чакта мөстәкыйльлектән башлаганбыз икән, дәвам итик, ике айга эшкә китәсез. Кечкенә генә вакытта, төп сәбәбе, матур киенергә ярата торган буласыз. Әйе. Әти-әни бүгенге көндә баласын җибәрми мондый эшкә, курка. Ә сез, унынчы бала булганга, шушы мөстәкыйльлекне үзегезнең йодрыкка алып киттегезме ул эшкә? Ике айга бит әле. Ниндирәк тарих булды ул? Тарих дип күз алдыгызга китерегез, менә мин яшь кыз, шундый егетләргә дә карый башладым. Ә күз алдымда менә куртка кибеттә эленеп тора. Шуны киясе килә бит. Матур бит ул, кып-кызыл төстә. Кызыктыра. Кызыктыра. Кызларны бигрәк. Нишләргә акча юк бит. Бирмиләр. Теге әйтеп тә карыйм, менә бу куртка миңа алып булмас микән дип. Ну юк, пока андый мөмкинлек юк дип әйткәч инде, димәк, ул мөмкинлекне үзем табарга тиеш дигән фикер килде башыма. Шуңа күрә мин эшкә барырга булдым. Ә ул эшкә бару ниндирәк эш иде ул? Басудан анда шикәр җыюмы яки инде мамык җыюмы ул вакытларда популяр эшләр? Бик шәп эш ул. Бер урыны ындыр табагы, аннары э, фермада, аннары сеялкада удобрение чәчү. Бик авыр эш ул. Күзгә удобрение э, Беләбез. Менә шушындый эшләр. Аннары э, чөгендер утау. Авыл эшен күргән кеше тормышны төптән аңлар, ди халык. Сез дә нәкъ шундыйлардан килеп чыгасыз. Бераз гына инде яшьлек елларына кайтыйк әле. Казанга укырга киләсез. Аңарчы сезнең әле яшьлек мәхәббәте була. Яшьлек мәхәббәте сезнең тормышны өч чылбырда урап ала. Ул, авылдагы беренче самими матур мәхәббәт. Икенчесе, Казандагы студент еллары мәхәббәте. Монда бераз гына яшьлек хаталары да китә бугай, бер төш кенә кисәтеп кала ялгышмасам. Соңыннан сөйләрсез. Өченчесе ул, Мәскәү мәхәббәте. Монда башка бөтенләй диннән, милләттән булган кеше сезне үзенә гаҗәп, иман кәлимәсен әйтү белән карата. Бу мәхәббәт тарихлары бүген җырлар язганда, мисал өчен, хисләнеп китү өчен еш исегезгә төшәме? Һәм ни дәрәҗәдә алар иҗатта ярдәм итә? Мәхәббәт хисе бит шулай да. Мәхәббәт хисе теге җырлар язырга ярдәм итә дип әйтә алмыйм инде. Ләкин ниндидер якты истәлек, ул бит инде эмоция. Ә җыр языр өчен, әлбәттә, төрле эмоцияләр кирәк. Шулай. Казан тарихын минем кабаттан бер ишетәсем килә. Инде туй булыр алдыннан гына сезгә тулай торакта, тулай торак бүлмәсендә иртән торганда бер төш керә. Төшегезгә Җинаятьчеләр кулыннан вафат булган абыегыз сезне кисәтә. Анда бер ишарә була. Шушы кисәтү сезне тормышыгыз буйлап озатып бара икән. Берәр нинди сораулы вакыйга булганда төшегезгә нәкъ тә шушы абыегыз керә. Әйе. Менә шушы Казан туе, ул менә шушы сигналга, кисәтүгә башлангыч булды дип белергә кирәкме? Юк, беренчедән, ул абый белән без бик дус идек, без дуслар идек. Чын мәгънәсендә гел бергә бөтен серләребезне. Ун туган арасында иң якыны ул иде. Иң якыны ул иде, без бергә үстек, бөтен серләребезне бер-беребезгә сөйли идек, уртаклаша идек, ничектер ярдәм кулы суза идек бер-беребезгә, киңәш кирәк булса, киңәшләр. Ул минем өчен шундый горурлана, шундый ярата иде мине. Шундый мактанырга ярата иде минем, менә Гүзәлия минем ул шундый җырлар яза, ул шундый дип. Әйе, бик без дус идек, шуңа күрә беренчедән ул бу дөньядан киткәч миңа бик авыр булды. Бик авыр булды яңадан ничектер яшәргә. Мин анардан башка тормышымны бөтенләй күз алдыма китерә алмый идем. Бергә үскәч, бергә шулай гел бергә булгач. Аннары үземне ничектер кулга алдым инде мин. Хәзерге көнгә кадәр дә миңа төшләремә кереп ярдәм итә. Мин аның ярдәмен гел тоям. Ничектер күрә, бәлкем ул күрә торгандыр, миңа ярдәм итәргә тырыша торгандыр. Әгәр дә инде Мәскәү этабыгызга күчәбез икән, акрынлап кына, анда гаҗәп кызыклы тарих көтә. Башта, әлбәттә, торыр урыныгыз булмый. Апагызда бераз гына яшәп алгач, бу инде, әлбәттә, сезнең горурлыгыгыз булгандыр, вакытлы торак урын аласыз. Нинди генә эштә эшләмисез? Гувернантка булып балалар тәрбияләү дисеңме? Нотариус ярдәмчесе булып эшләү дисеңме? Ә ахырдан, игътибар, гади ресторан эшчесеннән җитәкчегә кадәр үсеп җитәсез. Бу бит нинди юл, бу нинди сабырлык, түземлелек, гаҗәп! Ә шушы тәҗрибә, Мәскәү этабының башлангычы, Гүзәлиядә нинди авыр хисләр уятты бу чорда? Беләсезме, юк, бернинди авыр хисләр дә уят, уятмады, чөнки ул вакытта мин бик яшь идем, миңа бик кызык иде. Э, нинди һөнәргә килсәм дә, барысы да, бөтен җирдән мин ниндидер позитив э, ягын таба идем. Мин аңладым, чөнки әле бу тарихны мин инде моңсу гына башларсыз дип көткән идем, ә сез елмаеп башлап җибәрдегез. Юк, моңсу түгел, бу минем шундый э, гомеремнең бер ниндидер өлеше бит инде. Бу бик яхшы, әлбәттә, мин, Нитмим дә, оят та түгел, посуда да юдым мин, төрле эштә эшләдем. Минем ниндидер. хыял бар иде. Мин аңлый идем, шушы хыялга барып җитәр өчен миңа нинди эштә менә менә бүгенге көндә булган эшем миңа ярдәмгә килә. Шуңа күрә мин яратырга тиеш ул эшне. Чөнки бу эшкә була мин үземнең хыялларымны тормышка ашырачакмын. Шуңа күрә шундый уйлар белән эшләп йөри идем мин. Сез күбрәк җырлар язучы буларак моңа кадәр иҗат иттегез. Ә соңыннан үзегез дә сәхнәгә күтәрелә башладыгыз. Нәкъ тә менә шушы Мәскәү сездә җыр иҗатына мәхәббәт уятты дию дөрес булырмы икән? Алай ук түгел, чөнки мин мәктәптә укыганда да җырлар язгалап карый идем, мин аларны кешегә күрсәтми генә идем, ояла идем, ничектер. Шул вакыттан ук бар иде җырлар язу, текстлар да язгалап карый идем. Ә нинди темаларга иде бу җырлар? Балачак бит, табигатьме, мәхәббәтме шулай да? Мин күп, иң беренче шигырьләр яза идем. Минем Цойга багышланган шигырем дә бар. Цой? Әйе, ул вакытта мин бик яратып тыңлый идем аны. Аннары инде Мәскәү чоры ул Татар җыры дигән конкурс булырга тиеш иде Казанда һәм Мәскәүдән бер представитель кирәк иде. Вәкил. Вакытта, әйе, бер вәкил кирәк иде. И миңа әйтәләр, син бит инде җырлыйсың, син әйдә, сине җибәрәбез. Менә дигән кандидат. Минем бит җырым да юк, минем киемем дә юк, минем бер нәрсә дә юк. Мин әзер кеше түгел андый нәрсәгә. Хәзер без акчасын табабыз, киемен прокатка аласың, җырны инде үзең ничек булса да давай уйлап тап, син бит инде булдырасың дип, шулай миңа шундый вазыйфаны бирделәр дә, мин аны, мин әйтәм, менә сиңа шанс, Гүзәлия, алга. И шушында шул ук конкурста мине Заман егетләре төркеме Күреп алды. Күреп алдылар. Мин аларның дөресен әйткән кемнәр икәнен дә белми идем. Антракт вакытында минем яныма килделәр дә сөйләшә башладылар. Мин егетләр, и минем янымда минем коллегам, дустым, җырчы. Бу миңа әйтә, белмисең әллә кемнәр болар? Мин әйтәм, юк, белмим. Бу бит Заман егетләре, ди, беләсеңме? Ул чакта популяр төркем. Ул вакытта популяр төркем. Алар сиңа шундый тәкъдим ясый, алар мине студиядән чакырдылар. Әйдәгез, сезнең белән бер җыр яздырып карыйбыз, дип. Әйе. Ничек кабул иттегез әлеге тәкъдимне? Мин аны бик теге мөһим нәрсә дип уйламадым, чөнки мин бит егетләрнең кем кемнәрен белмим. Шуңа күрә студиягә белмим дип җавап бирдем әле мин аларга. Менә шушы ноктага килеп җиткәнбез икән, җыр язу, шундый бер сорау бирәсем килә. Әгәр дә дусларым белән сөйләшеп утырам икән, башыма җыр килеп төшә. Шул вакытта мин дусларымны җайлап кына куып җибәрәм. Алар мине аңлыйлар, үпкәләмиләр. Җырны мин шунда ук язуга да керешәм. Җырны язып бетергәч, ни гаҗәптер, утырам да елыйм. Менә Гүзәлиянең җыр язуның кыска тарихы. Шулай ук еларлык язылган җырлар тамашачы күңелен ничек тиз яулый? Дөресен генә әйткәндә, менә еларлык җырлар Иң уңышлы җырлар килеп чыга. Әгәр дә мин утырып еладым икән, димәк, Ул хит булачак. Бу уңышлы җыр булачак. Күптән түгел генә сез Яныңа агылам җырыннан соң, ә сез аны танылган Элвин Грей белән башкардыгыз. Дуэтлардан туктыйм. Җитте, ул минем артык күп энергиямне алам, дидегез. Ләкин озак та үтмәде, яңадан бер дуэт башкардыгыз. Сәхнәгә Гүзәлия дуэты кире кайтты. Менә бу үзгәреш ни сәбәпле килеп чыкты һәм аны, беренче чиратта, нәрсә этәрде бу юлга? Бу инде очраклы хәл. Мин үземә чыннан да уйлап, уже үлчәп әйткән идем, Гүзәлия, булды, җитте, тукта инде, дуэтлардан Халыкны туйдырма инде, дип шундый фикергә килгән идем. Очраклы рәвештә тагын бер дуэт яздырдым. Ашыгабыз әллә кайларга без? Әллә ниләр җитми күңелгә. Онытыла изге догаларда. Бәланең үзе дә. Юлга ашыкма, искә төшер әле, бер генә ул гомер юллары. Яшәүләре җиңелрәк бит ул, булса гына күңел догалы. Дуэт һәм үзең генә җырлау, ул ни белән аерыла? Дуэт тамашачы күңелен яулар өчен аңа нинди иҗат тәме салырга кирәк? Сәхнәдә дуэтны башкару авыр түгел, дөрес, чын әйтәм. Үзең генә чыгу, сәхнәгә менә меңләгән халык алдына чыгуга караганда, дуэт белән чыгу җиңелрәк, җайлырак. Менә бит, акыллы кешедән акыллы сүз. Тәҗрибә. Тәҗрибә Гүзәлиядә ерак еллардан туплана. Бүгенге көндә инде ул төпле психолог, ул инде кешене аркылы күрә белә һәм акрын гына барырга киңәш итә. Акрын гына, ләкин үз юлың белән. Берничә проектыгыз бар, продюсер буларак. Ул инде, әлбәттә, Рүзилә Хәйретдинова, Әлфия Шәрипова һәм бераз гына сәхнәдән югалып торган Хәким дигән егетебез. Бу проектлар, алар Күңелегез кушуы белән алынамы? Әллә инде алар шулай иттереп сорыйлар, алардан баш тартырга бөтенләй дә мөмкин түгелме? Хәзерге көндә минем проектлар берничә, ул Рузилә Хәйретдинова, ул Руслан Зөлкарнаев, Башкортстанныкы, ул Артур Хәйруллин. Әлфия Шәрипова ул минем проект түгел, минем ул дустым. Дустыгыз. Мин аларга бераз ярдәм итәм бүгенге көндә. Менә җырчыларны сайлап алганда, Гүзәлия беренче чиратта аларны вокал мөмкинлекләренә игътибар итәме, әллә алар шулай да беренче чиратта нинди кешеме? Әлбәттә, беренче чиратта ул тембр. Тембр. Әйе. Вокал, вокал мөмкинлекләре нинди булуга карамастан, кемнеңдер биш октава диапазон булырга мөмкин, ләкин тембры кызык түгел, тембры Күңелләрне дулкынландырмый, ниндидер хисләр уятмый, энергетикасы юк. Ә менә була шундый кечкенә генә диапазонлы, тыныч кына тембр, бөтен игътибарыңны җәлеп итә торган, менә сезгә мисал Элвин Грей. Чөнки Ачыктан-ачык мисал. Әйе, ачыктан-ачык мисал тембр. Бик матур тембрлы егет. Менә нинди зур заллар җыя хәзерге көндә. Афәрин. Шулай ук минем дә башка менә җырчыларга караганда шулай иде. Хакимның тембры ошады миңа, Рүзиләнең дә тембры ошады, Руслан Зөлкарнаевның да шундый үзенә генә хас булган тембр. Шуңа Артур Хәйруллинның да. Шул. Ә икенче урында, Әйе. менә анда инде кешелелек, кеше Кешелек сыйфатларына карыйм. Гүзәлия, киләчәктә бик кирәк бит ул, татар продюсерлык мәктәбе оештырырга теләк юкмы? Сез алынмасагыз, кем алыныр? Тәҗрибәле әйтеп киттем бит, безнең продюсерларыбыз бар, кем Ләкин бит алар бармак белән санаулы. Ә рус эстрадасын гына ал, алар җәелеп Карарбыз ята. бер 9-ун елдан нәрсә булыр бит, нинди. Тик бу проект мөмкин. Мөмкин. Барысы да мөмкин. Бу бу тормышта менә мин дә бит сәхнәгә чыкмамын дигән идем, чыктым бит. Бик күп кеше шулай әйтте. Булмый синнән, йөрмә, вакытыңны әрәм итмә, акчаңны әрәм итмә дигән кешеләр бик күп булды. Тик эчке мин сезгә дөресен әйткән. Мин үз сүзле әбинең үз сүзле баласы мин. Беркемне дә тыңламадым. Бик күп хаталар ясадым. Абындым, егылдым, тордым, тагын киттем. Барыбер үз сүземнән чыкмадым. Үз теләгәнемчә эшләдем. Әйе. Бераз гына сәхнә эшегездән читкә китик әле. Гүзәлия, хуҗабикәне берәү дә белми бит. Өйдә сез нинди кеше? Мисал өчен, аш-су бүлмәсендә нәрсә пешерергә яратасыз? Һәм гомумән яраткан ризыгыгыз нинди? Мин гомумән пешерергә яратам. Шулаймы? Нинди ризык булса, менә минем камыр ризыклары бик әйбәт килеп чыга. Димәк, сез әле кулинар проект та оештырып җибәрә аласыз? Юк, ансы минем эш түгел, һәрбер кеше үз эше белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм мин. Җырлый-җырлый Мин пешерәсез. үземне кулинар дип әйтә алмыйм, но менә бүгенге көнгә кадәр өйдәгеләр яратып ашыйлар, шулсы миңа мөһимрәк. Без сезнең китаплар укырга яратканыгызны беләбез. Әдәбияткә гашыйк җан сез, Гүзәлия. Әле үзегезне Иван Тургеневның Ася әсәрендәге Ася образы белән дә чагыштырасыз икән. Мин Ася, мин Ася дип Гүзәлиянең тормышта кычкырып үз принцибын әйтеп йөргәнен без анык беләбез. Ә китап уку ул сезнең көнегезнең күп өлешен аламы? Бүгенге көндә китаплар уку Сезнең өчен кызыкмы һәм нинди китаплар укыйсыз? Менә китапка мәхәббәтне инде әйтеп үткәнемчә әби тудырды. Мин авыл китапханәсендә иң почетный укучы идем, чөнки Беренче урында. Әйе, беренче урында. Вакыт булган саен китап керәм дә, алам да, алып чыгам да, укыйм да, кертеп бирәм. Бик тиз, бик тиз иде мин. Укып бетердеңме? Әйе, бетердем. Ә менә Ася чоры инде ул мәктәпне тәмамлаган чор минем. Шундый Ася бит ул үзенең характер буенча үзсүзле, шундый, шундый ничектер үз дигәненә ирешүчән, горур. Горур шундый. Бераз кыргыйрак, мин мәктәпне тәмамлаганда шундыйрак идем, сәеррәк. Иҗат кешесенә ансы килешә генә. Әйе, менә мин мәктәпне тәмамлаганда шул Тургеневның шул әсәрен укыгач, үземне Ася итеп күз алдыма китерә идем. Гүзәлиянең бер хыялы бар, ул авылга кайтып яшәү. Бу хыял чынлыкта да бүгенге көндә дә яшиме Гүзәлиянең күңелендә? Күңелемдә яши. Күбрәк менә яшь барганнан саен, барган саен минем теге тамырларым тарта, каным тартамыдыр инде, ничектер үз йортым белән яшисем килә авыл җирендә. Менә мин ишекне Тибеп ачып, подъездга чыгасым килми, ә үземнең бакчама. Ә көнегез ничек узар икән соң авылда? Планнар буенча берничә түтәл кишер, укроп, суган. Әйбәт планнар. Берничә тавык алып җибәрү. Белмим, Ходай Тәгалә ничек тәкъдире ничек була бит, кем белә. Ничек язган бит. Менә шундый уйлар бар. Продюсер, җитәкче. Сезнең клип төшерү мизгелләрегез гаҗәп кызыклы икән. Продюсер буларак, һәрбер эшне үзегезнең контрольдә тотарга яратасыз дип беләбез. Мисал өчен, клип төшерүгә сценарий авторын, операторны да Гүзәлия шәхсән үзе сайлап ала. Җентекләп эшләнгән эшнең иҗат җимеше дә башка тәмдә буламы аның, Гүзәлия? Әлбәттә. Мин шундый фикергә килдем, берничә мәртәбә үз вазыйфамны кемдәрдер тапшырырга булдым. Үземнең белгән бик теге сынап карау, эксперимент. Әйе, шу тапшырдым үз вазыйфамны да, шунда проблема туды бик зур. Нинди? Съемка тиешле дәрәҗәдә ясалмады. Ниндидер атрибутика булмады, кемдер вакытында килмәде. Шуңа күрә Бу инде иҗат кешесе өчен катастрофа. Минем өчен дә ул иҗат кеше өчен дә ул кошелек өчен дә катастрофа. Шуңа күрә мин андый экспериментлар бүтән ясамыйм. Һәрбер пунктны үзем контролировать итеп, үзем эшләргә тырышам. Хәлемнән килгәнчә. Безнең соңгы соравыбыз ул кечкенә генә бирем Гүзәлия. Әгәр дә Гүзәлия бүгенге көннән тегендәге кечкенә Гүзәлиягә өч җөмләле генә хат язса, ул аны беренче чиратта нәрсә турында кисәтер иде икән? Гүзәлия, сабыр булырга кирәк. Беренче чиратта сабырлык. Иң беренче. Гүзәлия, сабыр булырга кирәк. Телне тоярга кирәк. Ике. Үзеңне яратырга кирәк. Монысы, әлбәттә, иң мөһиме бүгенге көндә. Гүзәлия, рәхмәт безнең тапшыруга килеп, кунак булганыгыз өчен. Без сезне яратабыз, сезне тамашачы ярата. Әле тагын да алдагы тормышта шатланып-сөенеп, шушындый матур очрашулар белән куанып яшәргә насыйп булсын. Амин, сезгә дә бик зур рәхмәт чакыруыгызга, бик күркәм тапшыру, рәхмәт сезгә. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. I just fade away. I feel it. the middle till it hurt a little. Your love is fading. I feel. Тормыш юлы китабын укыдык. Серләрне калдырмадык. Киләсе китап, киләсе очрашуда. Ә бүгенгә сау булыгыз.